Исәнмесез укучылар? Европадағы һәр бер ил урта гасырлар дөньясы формулашыга үз өлешен кертә. Без игътибарыбызны Көнбатыш Европаның кайбер иң зур халыкларына һәм бу чорның аңа хас үзенчәлекләре аеруча нык чагылган дәүләтләренә юнәлтербез. Тема Бөек Карл империясе төзелү һәм таркалу теманың бүлекләре белән экранда таныша аласыз. 46 ел дәвамында Франк королеге белән Карсак Пипинның улы Бөек дип йөртелгән Карл идарә итә. Карл озын буйлы, гаҗәеп көчле һәм бик шыдам кеше була. Ул 70 яшендә вафат була. Ягъни шул вакытлар өчен гаять озын гомер кичерә. Замандашлары аның озак яшәвен Алла тарафыннан сайлап алынуына юрыйлар. Урта гасырларда Бөек Карл турында бик күп легендалар һәм җырлар иҗат ителә. Язучылар һәм хроникачылар аның сугышчан җиңүләренә, гаделлегенә һәм зирәклегенә дан җырлыйлар. Аның исеменең латинча яңгырашында Европа идарәчеләре үзләрен корольләр дип йөртә башлый. Һәр елны диярлек Карл зур гаскәр башында ерак җирләргә походларга чыга. Лангбардларга каршы көрәштә кабат папага ярдәмгә килеп, франклар Бөек Альп тауларын 2 мәртәбә кичеп чыга һәм Италиягә бәреп керә. Карл лангбардларны тормар итеп һәм королен кулга алып, Италиянең күпчелек өлешен үз биләмәләренә куша. Карл үзенең гаскәре белән берничә тапкыр Испаниягә дә бара. Гарәпләргә каршы сугышлар аңа һәр вакытта да уңыш китергән. Шулай да Пиреней тауларыннан көньяктарак Эбро елгасына кадәр урнашкан бер кечкенә өлкәне яулап алырга ирешә. Рейн һәм Эльба арасында яшәүче Сакс кабиләләренә каршы сугыш иң озак сузылган һәм иң авыр бәрелеш була. Карл саксларга каршы 8 поход ясый. Хәрби киемнәре булмаган сакслар сугышта таркау төркемнәр булып керә. Көчле атлы гаскәрләре һәм яхшы кораллары булган франклар саксларны җиңәләр. Әмма франклар гаскәре китүгә сакслар баш күтәрәләр. Франклар төзегән крепость һәм монастырьларны җимерәләр, чик буе җирләрен талап бетерәләр. Укучылар, саксларны буйсындыргач, җирле халыкка карата нинди мөнәсәбәт булган икән? Карл саксларны христиан динен алырга мәҗбүр итә. Ул алар илендә рәхимсез законнар кертә. Корольга аз гына каршылык күрсәткән чукындырудан яки христиан динен баш тарткан өчен үлем җәзасы яный. Чираттагы баш күтәрүгә җавап итеп, Карл 4500 тоткынны җәзаларга боера. Ул саксларны корольлегенең эчке өлкәләренә күчерә башлый. Әмма бу аяусыз чараларда ярдәм итми. Сакслар 30 елдан артык азатлык өчен батырларча крәш алып баралар. Шуннан соң Карл Аксияк саксларга бүләкләр биреп, күбесен үз ягына аудара һәм алар басып алучыларга ярдәм итә башлый. Саксония графлыкларга бүленә. Аксиякләр, епископлар һәм монастырьлар яулап алынган илдә зур җир биләмәләре ала. Карлның хакимлек итүе тәмамланып килгән чорда күп кенә кабиләләр һәм халыклар аның хакимлеге астына эләгә. Территориясенең зурлыгы ягыннан Франк корольлеге элекеге Көнбатыш Рим империясенә якынлаша. 800 елда Карл Римга килә һәм император дип игълан ителә. Храмда папа аңа алтын император таҗын кидерә. Шуннан бирле югары дин әһелләре катнашында тәхеткә утыру йоласы Европада киң тарала башлый. Белгәнегезчә, Рим җимерелгәннән соң Бөек Рим империясенең үзәге көнчыгыштагы Константинопольгә, көнчыгыш Рим империясе башкаласына күчерелә. Карлның яңа титулы аны көнчыгыш Рим империясе императоры белән бер тигез дәрәҗәгә куя. Хәзер инде Карл үзәге Ахентта булган бөтен Көнбатыш христиан дөньясының диярлек идарәчесенә әйләнә. Императорның яулап алу походлары нәкъ менә христиан дөньясының киңәюе белән аклана. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Шундый зур биләмәләрне Карл ничек контрольлек итеп бетергән икән? Карл подданнылары белән идарә итеп, үзенең ышанычларын ияртеп, бөтен дәүләт буйлап йөри.
Елга 2 тапкыр югары аксөякләр советын җыя һәм алар ризалыгы белән указлар чыгара. Урыннарда элеккечә графлар идарә итә. Гаять зур ил белән идарә итү өчен Бөек Карлга укымышлы чиновниклар һәм хөкемдарлар кирәк була. Ул Рим империясын яңадан торгызу өчен мәдәниятне беренче чиратта антик белемнәрне торгызырга кирәклеген аңлый. Карл заманында мәдәният күтәрелеше башлана. Тарихчылар моны Каролинаклар яңарышы дип атый. Бөек Карл үзенең сарайына Италия, Испания, Англия, Ирландиядан белемле кешеләр чакыра. Зур монастырлар каршында мәктәпләр ачарга боера. Мәктәпләр белән идарә итүне укымышлы англосакс галиме монах Алкуинга тапшыра. Алкуин мәгариф эшен оештырып кына калмый, беренче дәреслекләр дә яза. Император буйсындырылган халыкларның телен, латин телен белгән. Буш вакытларында кулын хәрефләр язарга күнектерер өчен мендәре астына балавызлы табличкалар таткан, ләкин барыбер язарга өйрәнә алмаган. Франк империясының гомере озын булганмы соң? Франк империясе озак яшәми, чөнки ул нык булмый. Франклар басып алган күп санлы халыклар тик крал кешенә генә буйсыналар. Алар үз гореф-гадәтләре белән яши һәм төрле телләрдә сөйләшүләрен дәвам итәләр. Бөек Карл моны яхшы аңлый. Руының гаять зур биләмәләрен югалтуыннан куркып, гомеренең ахырында ул империяны улларына бүлеп бирә. Карлның варислары бер туктаусыз үзара сугышлар алып бара. 843 елда Бөек Карлның 3 оныгы Верден шәһәрендә империяны 3 өлешкә бүлә. Соңрак, элеккеге империяның һәр өлешендә 3 зур мөстәкил корольлек Франция, Германия һәм Италия корольлекләре барлыкка килә. Әмма бу дәүләтләр дә озакламый зур биләмәләргә бүленә. Алар үз чиратында бик күп вак биләмәләргә таркала. Феодал таркаулык чоры башлана. Укучылар, без сезнең белән Бөек Карл империясының төзелү һәм таркалу темасының теория өлешен тәмамладык, ә хәзер практик өлешкә күчәрбез.